Сәлем, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Рузилә Хәйретдинова. Ниһаять җәй дә якынлаша. Җәйгә кадәр нибары бер атна вакытыбыз калып бара. Күптән түгел генә гөрләп май бәйрәмнәре дә узып китте. Димәк, бәрәңгеләр утыртып, дуслар белән күрешеп өлгергәнсездер дип уйлыйм. Ә менә җырчыларыбыз май бәйрәмнәрен ничек үткәргән һәм нинди кызыклы хәлгә юлыккан. Хәзер барысын да ачыклыйбыз. Яшьлек тавышында без бүген алдагы җырчыбызның клибын соңгы тапкыр карыйбыз һәм алдагы иҗат юлында аңа уңышлар һәм яңа клиплар телибез. Хит парадыбызның яңа йылдызын каршы алырга әзерме? Димәк, карыйбыз һәм тавышлар бирәбез.
Чираттагы җырчыбыз май бәйрәмнәрендә башта җир җимертеп бакчада эшләгән, аннары туйганчы шашлык ашап әти-әнисе белән бергәләп рәхәтләнеп ял иткән. Сүз Татьяна Ефремова турында. Җырчы кызыбыз янәдән лидерлар исемлегендә һәм безнең экраннарыбызда. Да. Эй. Ага. Ага. Anladım. Sağ olasın. Так. Zor jiyim bularga tura. Kazandan jırşı çakırırız. Büyüşlerini rayondan. Min jırlamayım beni. Sana bayandaki muyni gitarda. Var, şey ezirle. Armiyadan qaytqach, ijrochilar bilan ketgan bo'lsam, gitarda da o'ynab yurgan bo'larim endi. Uatıldın elle. Umr o'ta endi, shu otib traktorni kelar. Amin gitarist izleyeyim. Eyde, oynap kurset. Da.
Юлия Талхина бәйрәмнәрне туганнары, якыннары белән бергә бакчада күмәкләп бәрәңге, яшелчәләр, җиләк-җимешләр утыртып, тәмле бәлешләр белән сыйланып үткәргән. Ялларның 10 көн булуына карамастан аңа барыбер аз булып тоелган. Хит парадыбызга әйләнеп кайтабыз һәм Юлияны биредә көтеп калабыз. Риза булып яшик булганына, җырлар белән җанны балкытып, ашыгула илдә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүген дә җырлап яшигәле, гомер ямга биш кат сөтелми. Ашыгула илдә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүген дә гөрләп яшигәле, гомер ямга биш кат сөтелми. Ашыгула илдә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүген дә гөрләп яшигәле, гомер ямга биш кат сөтелми. Геләнү илтми куанышка, шатлыкның да битүс вакыты. Риза булып яшик булганына, җырлар белән җанны балкытып, ашыгулар илдә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүген дә гөрләп яшигәле, гомер ямга биш кат сөтелми. Ашыгулар илдә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүген дә гөрләп яшигәле, гомер ямга биш кат сөтелми. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары сезнең кулда. Мин шундый бәхетле, йөрәккә сый алмый мәхәббәт. Яраттым өзелеп, шул кадере миңа бик рәхәт. Күзләр бакып яна, очкандай булам һавада, ярата күңелем, ярата йөрәгем, ярата. Кулларда кояш нурында, син булсаң янда, юк бер кайгыда. Мин иң бәхетле кеше. Кулларда кояш нурында,
Без бірге болғанда, тоқтап тұрғандай Бұла бұл дүния Көздер болып яна Ұшқандай болам Хавада ярада күнелем Қоларда қияш нұрында Сен болсаң янда Юк бір қойғыда мен Ең бақытлы кіші Қоларда қияш нұрында Сен болсаң янда Юк бір қойғыда мен Ең бақытлы кіші Bizden arada Bir kaya aşık meksiyet olan havaga Şimdi jinilik bizden arada Kullardaki yaş nurunda Sen bulsan yanda yok bir koygıda min En bakıtlı kişi Kullardaki yaş nurunda Sen bulsan yanda yok bir koygıda min En bakıtlı kişi Yıl sayын мин май айын шатланып, түземсезлек белән көтеп алам. Май айы белән матур бәйрәмнәр килә, көннәр җылына, табигать уяна һәм бөтен дөнья яшеллеккә күмелә ди Ләйсән Ихсанова. Әйдәгез үзен бирегә чакырып, без дә җылы карашларыбызны бүләк итик.
Узган атнаның премьерасын мөгаен онытып та өлгергәнсездер. Димәк, карыйбыз һәм tmtv.tatar сайтына кирип тавышлар бирәбез. Ә инде безнең иң кайнар яңалыкларны Instagram шелтәрендә, Контакт шелтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин. Кир, кара һәм безнең яңалыкларны беренче бел. Әйдә, кызым, аш пеште, нәрсәне уңаеп карап утырасың? Әниең җырчы булырга хыялланган иде. Өлгермәде шул. Тормыш сөя уңганнарны, зирәк кыю булганнарны, уяратмый ялкауларны, юлда туктап калганнарны. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Тормыш юлы зур имтихан, һәр көн тора сынаулардан, тайпылмыйча барыр юлдан, хыялыма каршы барам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Хыялны чын итер өчен тырышамын, иртә кичен һәр чак алга барыр өчен. Җитсә иде минем көчем. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Регинаның да май бәйрәмнәре күңелле үткән. Бакча эшләре бер дә сагынырга бирмәгән. Бәрәңге утыртканнан соң әлбәттә кайнар мунча, тәмле ризыклар, туганнар белән күрешү һәм гаилә белән аралашу. Минемчә, май бәйрәмнәре нәкъ шулай үтәргә тиеш тә. Афәрин, бүген чираттагы баскыч синеке.
Yolun minem yüreğime Məhəbbət ışığını yandırdı Senin sırlı jılı qarışların Yılmayılı yaktı yüzlerin Göz aldımda hazır edəli Senin gözlərinin nurları Göz aldımda hazır edəli Senin gözlərinin nurları Serele kuzler Serele kuzler Serele kuzler Serele kuzler Serele kuzler Serele kuzler Uçraşırбыз әле Худай бирсә Ышана мин күңелем көтәр Бәйләнсә язмыш юлларыбыз Без буларбыз ышанам бергә Бәйләнсә язмыш юлларыбыз Без буларбыз ышанам бергә Без буларбыз ышанам бергә Без буларбыз ышанам бергә Алдагы җырчыбызның май бәйрәмнәре бик матур, җылы һәм кояшлы булган. Җылы көннәр белән файдаланып, Айнур авылга кайтып әти-әнисенә бакча эшләрендә булышкан. Табигать кочагына чыгып ял итәргә дә вакытын тапкан. Бүгенге хит парадыбызда ул әлеге чыгышын барлык дусларына багышлый. Карыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Дусларның тут буламы, яшаклары кабатланамы, бакчаларда уйнап үсеп. Мәктәп юлын бергә үтеп, төрле шәһәрләргә күчеп, дусларның ынтыламы. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Яшьлекнең мизгелләрен, балачакның истәлеген, калдырыйк без йөрәктә. Балачакка тагын кайтып, сөйләшеп искә алып, ныгытыйк без дуслыкны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз
Күрешерге табыгыз вакытны. Алда матур көннәр булсын, дус туганнар артып торсын, дөрес юлдан бергә атлар. Сикәлтәле юллар үтеп, озын тормыш юлын кичеп, саклап калыйк без дуслыкны. Нигә шулай була, яшьлек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшьлек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, тормыш алга бара, онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Май бәйрәмнәрендә Сәйдә Мөхәммәтҗанова әлбәттә әти-әнисе янына, авылга кайткан. Башта җиң сызганып эшләгән, ә аннан рәхәтләнеп ял иткән. Әнисе белән бергә бәлеш пешереп, барлык туганнарын кунак иткәннәр. Бүген Сәйдә яшь йолдызларыбыз исемлегендә клибын карыйбыз һәм лаеклы урынны тапшырабыз. Мин кабыстым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны, җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Сез үлсәгез, мин дә онытармын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк аттыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма, тормыш языма. Гомрем минем бер җыр иде, үлемемдә яндырар җыр булып, җыр булып. Сез үлсәгез, мин дә онытармын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен.
de Hit paradımızda bari bir урын kaldı. Birinci basqış. Жеңүүчүбүздү белгилегенче тапшырууубузду эске алдык. Aşığıla evde yanlışlar var. O kenüler bəxət getirni. Bugünkü də şırlap yaşayəli. Ömür yanğa beş qat sökülni. Kollardaki yaş nurunda sen bulsan yanda yok bir kaygıda. En bəxətli kişi. Yaxşılıklar işlərgə aşığam. Senin sırlı jılı qarışların, yılmayılı yaktı yüzlerin. Göz aldımda hazır edəli, senin gözlərinin nurları. Göz aldımda hazır edəli, senin gözlərinin nurları. Niyə şulay buла, яшек арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сиз якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Siz ölsəgiz, meni də anıdalarman. Yaşasəgiz, meni də yaşarman. Kimler әле безнең социаль шелтәрләргә язылмады, тизрәк кирип язылырга киңәш итәм. TMTV телеканалының иң кайнар яңалыкларын Instagram шелтәрендә, Контакт шелтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин. Кир, кара һәм уен конкурсларда катнашып, бүләкләр от. Çeşkeleri jıyıp uşağıma, yüreğimin yalan arada. Jırlarımdan mumu bulup, gülsün gına oylarda. Bu nindi güzel mehabet, özgertti turmuşumni. Bәхет тиген тылсымнарга, урады язмышымны.
Кайда гына булсам да, син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең тибешендә, күңелемдә, җанымда. Кайда гына булсам да, син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең тибешендә, күңелемдә, җанымда. Җанымда. Арага кертмик ятларыны, атлый кел җитәкләшеп. Барсан тугычлар шикелле, гөрләшеп, тәсерләшеп. Бу нинди гүзәл мәхәббәт, үзгәртте тормышымны. Бәхет тигә тылсымнарга, урады язмышымны. Кайда гына булсам да, син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең тибешендә, күңелемдә, җанымда. Кайда гына булсам да, син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең тибешендә, күңелемдә, җанымда. Җанымда. Син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең түрендә. Кайда гына булсам да, син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең тибешендә, күңелемдә, җанымда. Кайда булсам да, һәр вакыт син уянда. Йөрәк тибешендә, йөрәк тибешендә. Хезмәте каты булса да, җимеше татлы була. Утырткан яшелчәләрегез уңышлы гына үсеп, гаиләгезне тукландырырлык булсын. Балаларыгызны да ашаганы белән мактанмаска, эше белән мактанырга өйрәтеп үстерегез. Бүгенгә яшьлек тавышын йомгаклар вакыт килеп җитте. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдым мин, Рузилә Хәйретдинова. Исән сау булыгыз.